21 ноябрь бүтін дүния күләмендә телевидение көне үткәрелә. Һәм шушы уңайдан без сезгә телевидениенең бөтенләй икенче ягын күрсәтергә булдык. Мәсәлән, шушы бүлмәне барысы да әлеге бүлмәдән башлана. Ни өчен дигәндә, бүтән сигналны менә әлеге җайланма биреп тора. Әлбәттә, бу аппаратураны күчерсәң, аның белән бер нәрсә эшләсәң, телевидение күрсәтүдән туктаячак. Әйтегез, барысын да үзебез карыйк, барысын да тикшерик. 50нче елларда әлеге аппаратның сигнал бирү әлбәттә бөтенләй икенче төрле булган, бөтенләй икенче катлаулы процесслар майтарга туры килгән. Ләкин хәзер барысы да җайлашкан. Әмма ләкин мин бер нәрсә аңламыйм, чөнки монда күпме күреп торасыз, күпме чыбык дисәм, чыбыклар барысы да артта. Монитор тора, мониторда бер нәрсә күрсәтелмәгән, һәм ниндидер соннар, ниндидер рычаклар. Шушы рычакларның берсен бассак, яисә төймәләрнең кайсындыр борсак, сез әлбәттә шоу-біз тапшыруын карый алмаячаксыз. Шоңгрәйдегез, буларның берсенә дә тимибез, кагылмыйбыз. Бу артык кызык та түгел, нәрсәдер эшли, нәрсәдер шаулый, ниндидер ачкычлар инеп тора, ниндидер төймәләр яна сүнә. Без студиябызның кызыграк өлешенә күчик, ягъни тапшыру кая төшерелә, шунда барыйк сезнең белән. Әлеге шкафны мин биклим. Ачкычларым бик яшеренеп куйыла торган урынга урнаштырам, һәм без әлбәттә студияга рәхим итәбез. Киттек. Менә шундый урау юллар белән без икенче катка да төшеп җиттек. Икенче катта безнең студия урнашкан. Ләкин күреп торам, монда ишек бикле. Ни өчен дигәндә, сәгать әле 12 тулмаган. Димәк, безнең бөтен коллегалар менә шушы бүлмәдә Тат Муз-ТВ кабинетында утыра дигән сүз. Әлбәттә, инде алар чәй ичеп кенә утырмый, алар тавышлар саный. Бүген безнең җомга көн, җомга көндезге сәгать 12-гә хәтле топ клип тапшыруына сезнең SMS тавышлар кабул ителә. Алар барысы да санала, нәтиҗәләр ясала һәм аннан соң беренче яртыда менә шушы бүлмәдә инде тапшыру төшерелә башлый. Тавышларның ничек саналганын үзегезгә карарга тәкъдим итәм. Киттек. Күрше бүлмәдә топ клип программасының редакторы Ләйсән Ямулдинова һәм аның алып баручысы Ильяс Газизов утыра. Аларның нәрсә эшләп утыруын хәзер барыбыз да күрербез. Күрәсезме, алар көлешеп, ниндидер җөмләләр язып, сценарий язып утыралар. Исәнмесез? Ярым без сезне әзрәк кенә бүлдерәбез. Инде күреп торасыз, Ильяс киенгән, шактый матур итеп бизәнгән дип әйтергән, хәтта нәрсә эшлисез, ничек әзерләнәсез? Инде бер ярты сәгатьтән хәзер безнең тапшыру төшерелә башлаячак. Дөресен әйткәндә, мин теге үзем бизәнмәдем. Минем әйтик өстемдә эшләделәр, киемнән башлап чәчкә һәм биткә карата. Мин шушы ничек дип әйтәләр теге. Күзгә яхшы кыяфәт белән күзгә ташланып торачак, ташландырырлык булып чыгачакмын. Карале, син менә була визуаль яктан, кием ягыннан әзер, име? Нәрсәләр булачак анда, кемнәр ниченче урында икәнлеген әйтергә хәзер үк әзерме? Мин әле белешәм җырчыларның яңалыкларын, кем нишләп ята, нишләгәннәр, нинди яңалыклары бар, нинди кызыклы вакыйгалары, менә бу әле соңгы атнада гына нишләп өлгергәннәр, каядыр барганнармы? Менә шушы өлкәдә мин шалтыратып чыгам да, һәм сценарийны язганнан соң, аннары инде урыннарны монитордан карап, без кертеп куябыз үзебезнең сценарийга. SMS-лар күп киләме гомумән? Ничә шарт тавыш килә? Кем саный аны? Ничек бара менә бу процесс? Санаушы белән Ләйсән шөгыльләнә. Шуңа күрә без санаучы яннарак барыйк әле. Барысы да гадел җәмәгать. Сез хәзер экраннан күзәтә аласыз кемнең ничәнче урында икәнлеген. Бирегә бар тик яңа клиплар гына эләгә. Хәзер шушы турыда да Ләйсән барысын да сөйләп китер. Ләйсән иде башлык тавыш бирде. Ничек бирергә? Бәлкем безне карарлар да кемдер тавыш бирәсе килеп куяр. Безнең тавыш бирү ике төрдә бара инде. Интернет сайтыбызда бара һәм SMS буенча. Интернет сайтта барган тавышларга SMS-лар кушылып бара. Көнгә бер тапкыр кушыла инде бу эш көннәрендә, көндезге сәгать 12 белән 2 арасында шул тирәдә. Шуңа күрә ул арада резкий скачок дип әйтелә инде, күренә. Һәм менә без хәзер шушы кичәдән бүгенгә кадәр булган күпме SMS килгән, шуларны өстендә эшлибез һәм инде соңгы нәтиҗәне чыгарачакбыз. Көннәр беренче урында, көннәр икенче урында булачак. Бу нинди көннәрдә тавыш бирү бара һәм сәгать 12-гә хәтле шулай бит? Җомга көннең 12 сәгатенә хәтле сез кабул итәсез. Топ клип чыга бит инде җомга көнне кичке сәгать 7-дә, әйме? Тапшыру бетүгә 7:45-тә, дөресрәк 19:45-тә
икедә тавыш бирү башланып китә. Менә шуннан көн саен бөтен тавышлар җыелып бара, көне буе, төне буе кайчан кереп тавыш бирсәләр дә, кайчан смс җибәрсәләр дә, алар бөтенсе җыелып бара. Һәм инде икенче җомга, ягъни менә бүген көндезге сәгать 12-дә ул туктатылды. Хәзер инде без тавышларны саныйбыз, тапшыруны төшерәбез һәм шуннан әлеге тапшыруны кичке 7-дә эфирга чыгарабыз. Шул рәвешле. Ильяс нидер истәмәкче була. Менә без шушы чын фанатларча спорт уеннарын карап торалар бит телевизорда. Без инде җомга көнне җитәрәк, менә бу креслоның утыргычы бераз аска таба төшә башлый, чөнки без монда бик озак кына утырабыз һәм без теге кемнәр, мәсәлән, спортта гол кертәләр бит. Ә монда кем ничә тавыш җыя икәне безгә үзебезгә кызык. Шуңа күрә һәр вакыт ул яңара. Без ниндидер теге җырчы кинәт кенә өскә күтәрелеп китсә, әлбәттә көчле итеп ләйсән белән кул чаба-чаба кычкыра башлыйбыз. Бик сәер тавышлар чыга икән монда кичкә табарак, әйме? Әйтегез әле миңа, менә бу тавышның бер спецификасы да бар бит әле, әйме? Монда бары тик яңа клиплар гына урын алырга мөмкин. Нәкъ шулай. Без инде нәкъ клип, әлеге клиплар парадын, хит парадына башка хит парадлардан аермалы булсын өчен нәкъ шулай иттереп эшләдек. Бары тик яңа клиплар гына катнашалар. Атна саен бер яңа клип киреп бара. Ә ул кая өстәлеп барасың, 10 клип, 15 клип буламы дип әйтүчеләргә бер клип төшеп кала. Иң аз тавыш, иң аз тавыш җыйган клип һәр атна саен төшеп бара. Аның урынына яңа премьера, яңа клип киреп бара. Шуның белән дә безнең тамашачыларга, ул телевизор караучыларга кызыклы дип уйлыйм. Чөнки атна саен яңа клип күренә дигән сүз. Әле күптән түгел генә без үзебезнең караучыларыбызга, тамашачыларга сөйләгән идек, яңа сезонны башлап җибәрәбез, яңа тапшырулар керә дип. Менә әлеге тапшыру башланып киткәнгә күпме вакыт узды һәм аның менә рейтингын билгелисезме сез? Күпме кеше карый, бәлкем шушы тавышлар бирүчеләрдән чыгып ниндидер нәтиҗәләр ясарга буладыр. Бу тапшыру башланды 1 сентябрьдән. Нәкъ 1 сентябрьдә беренче чыгарылышы булды. Хәзер беренче атналарда әлбәттә сүлпәнрәк булды. Тавыш бирүләр сүлпәнрәк иде. Аннан соң халыкта ярата башлады булса кирәк. Җырчыларның фанатлары да активлаштылар. Аларның контакт группаларына да күз салсаң, бер-берсенә язып, әйдә тавыш бирик, әйдә күтәрик җырчыларыбызны дип. Шул рәвешле активлык көннән-көн арта бара һәм смслар да көннән-көн артыграк. Смсларның арта башлавының да үз сәбәбе бардыр дип уйлыйм. Без интернет буенча тавыш бирүләр белән смс буенча тавыш бирүләр бер тигезрәк булсын өчен эшләдек шундый алым. Бер смс тавыш 10 интернет тавышка тәңгәл. Чөнки кайбер җырчылар өчен, яшь җырчылар өчен, мәсәлән, күбрәк контактта күп иттереп тавыш бирәләр, өлкәнрәкләр контактта утырмый. Алар смс җибәрәләр, име? Шуңа инде аларның тавышлары да яшь җырчыларныкы белән бер тирәдәрәк булсын өчен һәм алар өчен күбрәк смс юллап, аларны күтәрергә теләсеннәр өчен шундый алым кулландык. Бу алым чыннан да бик булыша күпләр өчен. Мәсәлән, бүген интернет тавышлар буенча әле кемдер астарак булган булса, алар өчен көн дәвамында тавыш җибәрүчеләр күбрәк булса, ул кинәт кенә өскә дә утыра. Мәсәлән, Венера Ганиева җырчыбыз, ул атна уртасында әле аска урыннар тирәсендә иде, 8-нче, 9-нчы урыннар тирәсендә иде. Менә атна ахырына аны күтәрделәр дә куйдылар шактый. Мин күрәм 232 тавыш Венера Ганиева дигән. Әле үзгәртелмәгән. Монда бик катылык процесс күрәсезме? Монсы смслар кушыла интернет тавышка, бер смс тавыш 10 интернет тавышка тиң. Шуңа күрә монда шактый озаклап исәпләп утырырга кирәк. Ильяс, әйт әле безгә әлеге тапшыруның, топ клип тапшыруның рейтингын арттырыр өчен, популярлыгын арттырыр өчен син нәрсә эшлисең? Мин күреп торам, син атна саен шушы матур күбәләкләреңне алыштырасың. Дөресен әйткәндә, менә мин үзем әлегә карап бармыйдырым, кызыксынмыйм. Күпме кеше аны карый да, аннары ничә кеше интернетта караган, мәсәлән, мин һәр вакыт интернетка чыгарып барабыз әле. Телевидениедә чыга, аннары икенче көнне инде интернетта пәйда була. Ләкин урамда килеп, менә миңа бер белмәгән кеше түгел, мәсәлән, мин үз ягыма кайтам, анда көтмәгән кешедән мин әйтәм, сине топ клипта карадык бит әле дия, мине тәмам ялдырып бетерәләр.
Demak, bu topshiriqni ko'plar qarang ham Orshada da bekor atib qaranglar demoqchi bo'lasiz. Аны ko'pchilik Orshada qaraylardadir endi. Aytayli, tag'in bu topshiriq turida sen narsalar ayta olasan. Mana bu topshiriq butun narsasi bilan ayrılib turadi ham ni uchun tomoshachi naqni sening top o'nlig'ingni qararga tegish. Mana kameraga ko'zlaringni tibab, shuning uchun deb sanab ko'rsata olasizmi? Albatta. Chunki boshqa topshiriqlarda men yo'q, aminsida men bor. Borisina da javob bek g'odiy. Ko'rasiz, olib borishidan turadir 50% topshiriqning darajasi ham populyarligi. Yo'q, menimcha birozgina ol kiyimlardan da turadir deb o'ylayman. Mana bugun ko'rib turamiz, Ilyas Gazizov bek qiziqli obrazdan ana shunday shashakli pidjagi ham e'tibor etgan bo'lsangiz, otna sayin Ilyasning kubalaklari deb aytik, babochkalari o'zgarib turadi. Shulay bit Ilyas. Men har vaqt shoirtam, Ilyas Top Clip programmasining aning sponsori Orsha bulunlarındagi kubalaklar deyib. Barısında da kişiyi balabızda, mana seni qo'yib qarayıq, mensa kelishmay, yo'q, alabattaq, mensa ikkinchi atnaga kelishirga mumkin. Mana shulay biz shoylaymiz kubalaklarni. Do'stlar, endi Ilyas bilan Laysanlarga soni tursinlar. Biz bundagi prosesni ozgina bo'lsa-da bilib oldik. Hozir studiyaga rahim etik. Onlar bir necha mezgildan bizning yangi o'zlari kirib ketdi. Mana naq shu bo'lmada top klip topshiruvni tushiralarda endi. Ko'rib turasiz, yashil fon, u har vaqtni shu tusda haligi tus o'zgarmay, ham e'tibor etgan bo'lsangiz, birgina olib borishida yashil tusdagi ko'lmakdan esa sholbardan tushgani yo'q. Ne ishim deganda, fon bilan bir tusda bo'lirga tegish tugil kiyim. Ko'rasiz, Ilyasda sorili qorali pidjagidan kirib ketdi. Ilyas men ketarga vaqt deb aytmoqchi bo'lasizmi sen? Shunday kirila. Ilyas hazırlanma. Qana shu ushib ketarga bersin. Men akringna ketam, Ilyas o'zining syomkalarini boshlaydi. Diskursiyalar yaxshi kliplar suyushi do'stlar. Ataliq top klip paradim, ya'ni kliplar yarışın boshlab jibarik. Bugun da startda 10 klip. Otlar davomida kelgan tovushlar natijasida eng oz tovush yig'an bir klip bugun tushib qoladi. Men qo'yishni bilmayman. Diskursiyalar yaxshi kliplar suyushi do'stlar. Atlanık top klip paradım, ya'ni kliplar yarışın boshlab jibarik. Bugun da startda 10 klip. Atna davomida kelgan tovushlar natijasida eng oz tovush yig'an bir klip bugun tushib qoladi. Men o'zimni ko'raman. Liliana Gazizova ham uning Sin deb ismlangan klibini biz welcome, ya'ni o'zbekcha rahim deymiz. Liliananing familiyasi Gazizov bo'lsa-da, o'ylay ko'rmagiz, uning nima bir ningida qatnaşı yo'q. Ул Латвия башкаласы Ригада туган. Әтисе гармонда татар көйләрен уйнаган, әнисе милли татар ашлары белән сыйлаган. Нәкъ менә әти әнисе Лилиан да туган теленә мәхәббәт уяткан да инде. Шуңа күрә Ригада мәктәпне тәмамлауга Лилиан Татарстан башкаласы Казанга күчә. Һәм Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына Нерганиева классына укырга керә. Әлегә досье җитеп торыр. Калганы алдагы тапшыруларга калсын. Хәзер клибын карабыз. Клибы сезгә бик ошар һәм сез аның өчен күп итеп тавыш бирерсез дип көтеп калам.
koyarsın sen, benim bäxtlysın sen. BLA elektr plitasi ko'rib turasiz, kastrullar, rizqlar, oziq-tulik dürüs biz kuxnyada. Naqna şu studiyada dämli kreş tapşırıl çirilä. Indi bu tapşırıda, bu şigarılışta Bulat Bayramovga qonaqqa kim kelganligin siz onun tapşırığından qarab bilirsiz. Әбе шоу biz tapşırığın dämli kreşke bağışlarбыз. Bu programma nişik çirilä, barısıdan nişik әзерләнә, хәзер biz sizga kuxnyaның kuxnyaсын күрсәтербез. Әлеге студияның бу ягында Bulat Bayramov утыра, ул ит шабучы, базардагы ит шабучы кеше кебек киенгән. Әлеге аның балтасыгына югайы. Бу безнең визажист кызыбыз Диләрә, ул Булатны әзерли, бизи. Диләрә, сез безгә игътибар итмәгез, бизәнегез, без карап торырбыз. Булатның нинди битчәләрен буйсыз, нәрсәләрен бетерәсез. Сөйләгез әле безгә ачыктан-ачык бу турыда. Татарча белми. Булат, әйтәләсә үзең сөйләле. Ничек матурлыйлар сине һәм гомумән менә шушы тапшыруга әзерлеккә күпме вакыт сарыф ителә? Тапшыруга әзерлекме? Әзерлек якынча 1-2 сәгать бара. 1 сәгать күзләреңне буялар, 1 сәгать киендерәләр. Миңа китә гомумән ул буяуның 10 минут күп дигәне 7 минуттыр. Калган безнең кунакларыбыз да бар бит әле. Аларны да буярга, бизәндергә, прическа ясапларга кирәк. Һәм әлбәттә инде краш өчен төрле ингредиентлар, ризыкларны өстәлгә менә юып, әзерләп, чистартасын чистартып, кайбер чиратта бәлкем пешерәсен пешереп тә куярга кирәктер. Мәсәлән, әйтик, шул ук тавык йомыркасын biz кайбер чиратта пешереп куярга да мөмкин без кешегә. Без күрдек инде кастрюльгә салгансыз, 3 йомырка дөбердәп пешеп яталар. Карале, Булат, әйтәле, менә шушы әрчү мәсьәләсе, пешерү мәсьәләсеме? Буларны сиңа әзерләп куялармы барысында? Һәм син әзергә бәзер килеп теге, исәнмесез, без тәмле краш тапшыру башлыйбыз дип сөйли башлыйсыңмы? Яисә син бу процесста тулысынча катнашасың? Син сөйлимме, алдыммы? Дөресен сөйлә. Алдысы килә бит. Ишәптер һаман. Юк, әлбәттә, монда мин үзең әйтмешли, әзергә бәзер дип мин киләм, менә син күпме хәзер. Килдем мин 15 минутлык. Менә хәзер монда. Йомырка пешкән. Бәрәңге чистартылган. Кем эшлидер аны белмим. Үземдә шаккатам. Әкияте кебек инде, бөтен нәрсә үзеннән үзе эшләнелеп куела. Барысы эшләнеп куела, анда төшеп таллар кем эшләгәнен. Әлбәттә, инде безнең монда ярдәмчеләребез бар. Моны әзерләүчеләр мин бер үзем генә түгел. Әйтәләр бит әле русчасы миңа бик ошый инде. Мин аны фотосын да урнаштырган, бойцы невидимого фронта дип. Менә әлеге күренми торган фронтның көрәшчеләре, шулай ук әзерләүчеләре алар бар. Әлбәттә, мин бер үзем генә башкарып чыга алмасын, без монда бер команда. Динапа Рафаэль әфәнде, сезне менә шушында бастырыгы өчен анда безнең диваннар һәм азык-төлекләр һәм башкалар бик күп әйберләр урын алып тора. Исәннәр. Хәерле көннәр исәнбез. Сез бүген берегезгә каршы берегез көрәшергә дип килдегез. Икәү чыктык, тәмле краш мәйданында икәү бил алышачакбыз. Мин сразу қолны көтәрмен.
Topşırığa kirgençe yok bunda aqfla ko'tarasiz. Men jingildim deymi? Adresingni aytganda, mana aytingiz hali uyingizda kim azirli, Rafael efendigim nazarlab qaragani bormi ekan deysiz biligali. Bulat Bayramovga xatlab eng birinchilardan bo'lib bu so'rovni berigali. Menim nechga aytira kerak, yozmishim baxtli bo'ldi. Chunki men umr bo'yi xotin qizlar orasida yashadim. Shunga ko'ra menga alakmadi deb aytsam-da biktiras bo'ldi. Boshdan opalar, anarsan aniyati, anara xotinim, anar qizlar. Mana abida bor ya. Shunga ko'ra men bik siraklakdim. Hem ol mana bugungi kundan boshlab endi kuxnyani to'lsin üst qo'lini olirga va'da beri. Bugungi kundan boshlab Rafael deb pishirishak bizim kuxnyada. Allohga buyursa. Berang. Bugun narsa bilan shoqqatirmoqchi bo'lasiz siz Bulatni ham TMTV qarovchilari. Hozir endi pishirib shoqqatira olmaysan bir narsani de. Hozir bit shunday ketdingda. Mana tamla oshisi kela, ammo shu vaqtda tozarasi kelmay. Tez bo'lsin, tez bo'lsin, tamli bo'lsin, nima. Mana shunga ko'ra biz naverno bugun ellarni pishirib aytarman, o'zingiz ko'rak silab bosib turibmiz naverno. Bugun Bulat bilan Rafael naverno ko'rak pishiralar, men qarab turaman. Mana 50%ga da 10 minut vaqt sarf etiladi. Ko'rasizlar, Bulatning shapkasini motor etib qo'yu prosessi bordaligini. Bulat, aytaylik, mana senga kelib mundaymi? Nedir pishira olmish azoblangan artistlarda bo'lganladimi? Ismlarini bilan aytmasang-da, sen bizga bo'ldi desang-da, bizga shuni bilib turishdir. Azoblanganmi? Yo'q, azoblanib. Kelib chiqmay narsasi. Masalan, Rayaz Fasirov keldi, u azoblanib turmadi. Men pishira bilmayman-da, mening kuxnyaga kirgani yo'q-da. Shunga ko'ra, anga berilgan baliq Şimdi uqa, metem ne pişirdi? Barda metem uqa, bir balıkçı jigit. Ayedi, ya balık nattı bit narsa hatta şu pişip çıktı. Hem şoy Renat rahmetullah bir resepsiyon. Mindi şurpa pişir, metem şulpadır belki. Yok şurpa değil. Şoy itin attı, berengisini attı da bitti. Barsa pişti çıktı. Aslında o'zingizlar Şuralar jingildiler değil mi? Hem bütün kişilerin bir şey turgan sırayım. Şunday demli riziklardan da hazırlanıp koyulgan değil mi? Her konağın senin o'zingchalikli deb o'zlarining retseptlari bilan demli riziklar pişire. Hem ol pişirilgan riziklar so'ngidan qo'yila. Narsa ishlaysiz siz ular bilan. Ul riziklar barысы менә ул әкрен kirib, нәрсә иттереп монда төшеп, менә аш казанына кереп бер нәрсәләр. Минеке генә түгел, безнең командабызга. Әгәр синеке бер кунак кирсә анда, башка безнең өлкәләрдән дип әйтегәндә анда, башка безнең бүлекләрдән, анда маркетинг, продюсерлык үзәге, Эйса радио, Эйса анда башкалар, без аны шундый сыйлап чыгарабыз. Siz öyle bilesizmi? Lekin alар бик кирмиләр, чөнки без сыйланыр алдыннан чиклек дип куябыз. Мен шулай дип уйлаган идем инде аны. Siz bilesizmi, siz dostlar күрәсәле камераның бу ягында, монда 4 кеше силеп басып тора, камераның теге ягында операторны да кушып санасак, безнең әле бер 7-8 кеше бар, әйме? Кубашлар бигрәк тә кубашлар. Операторлар. Әйе. Чөнки алар кызыгып карап торалар. Эш барышында менә карыйбыз аны нәрсәләрне. Бит камерасын гәч бит аннан. Алар бит аны түзеп карап торалар күпме? Тапшыру барышында булдымы шундай очраклар, менә нәрсә кеше ашамыйча калганмы? Кеше адарны пешерә нәрсәндә булса, әйме? Зур планнар баглый әлеге килеп чыгачак ризыгына, әмма ләкин юк, духовка аркасындамы, нидер, тагын газ плитәсе аркасындамы шилпәрәмә киләнең планнары булган. Булды. Нафиса Хайруллина шуның хәтле бик каты мактанган иде. Үзенең шарлоткасы белән фирменный шарлотка булачак минем дип. Тәбә бик пешеп чыкмады. Духовка аркасында. Әйе, ул бик кәмер булды. Шунап та әйе духовка аркасында чыгып духовканы белә. Һәм ул гаепләде мине. Мин гаебен таныдым. Дисәк тә була. Әйе. Аша әле сез күрерсез язманы, әле ул язма эфирга чыкмады. Бу тапшырганда ләкин булачак. Ахыры бик асты бик пешеп чыкмады. Чөнки ул үзе белгән духовка түгел. Һәм шулай ук Лейсан Махмутованың плавын Инде мен күрәм продюсерларның шундый останы кош астыннан гына караган йөзләрен булар. Бу бит серләр. Булавы тәмле иде, аны шулай тәмле, ләкин анасын камерасы сүнгәч, без монда теге ашый башлагач. Бераз пешереп бетердек әле аны барыбер. Рафаэль абый, үз тормышыгызда менә пешереп, ул менә супер килеп чыккан ризыкны атай аласызмы? Ничәнче елда булды икән, нәрсә пешердегез икән исегездә? Бәрәңгә җылга бер мәртәбә пешердем. Фирменный бәрәң. Менә дигән пешереп күрсәтәм. Әйе, җылга бер мәртәбә безнең гаиләне шатландырам. Юк, минемчә, бәрәңге белән әллә нәрсәдә пешереп була шулай. Бик гади, ләкин бик тәмле. Үзебезчә татарча.
Бәрәңгене биректе ничек пешерелгән яратасыз? Ничек пешеререз? Ну, ничек әйтергә кирәк? Монда төрле тәмләт кешеләр кулланып, суда, анарсын ачтырмайлар. Пешеп бара шундыйлар инде. Дина апа, сезнең фирменный блюдогыз ул нәрсә? Мин алай фирменный блюдо дип. Бөтен фирменный блюдо колбасалар, итләр. Фирменный блюдо колбаса. Ну, хатын-кызның инде ул гадәти. Холодильникта суыткычта нәрсә бар, аласына шуны пешерергә тырышасың. Тиз булсын, тәмле булсын инде әйме. Ә менә Рафаэльнең фирменный блюдосына мин өстәмә кертим. Рафаэльнең искиткеч тәмле фирменный блюдосы бар. Ул менә йомырка тәбәсен устап пешерә. О, менә Ул менә дигәч мин инде нәрсә düşünдем. Уларны бик оста иттереп, менә палотиге яртылаш пешкән, яртылаш пешмәгән иттереп, аны фирменный блюдосы йомырка тәбәсе. Мин шаманнан көлергә ярамый, чөнки мин кайдыр интернет челтәренә уккан, йомырка тәбәсенең пешерүнең дә 580 ысулы бар дип. Шуңа күрә монда фантазия уйнатырга урын бар дигән. Бу чыннан да менә аны без аны кебек беребез дә пешерә алмыйбыз. Инде күреп торасыз, бер тигез ингредиентлар куелган Рафаэль әфәнде алдына да, Динә ханым алдына да. Һәм булардан нәрсә килеп чыгасын, сез инде тәмле көрәш тапшыруында күрә алырсыз. Без әлегә киттек, шоу без тапшыруын дәвам итик. Dünyalarını anlattı, soğukta da şeşek tuttu. Yanıma kilesin seni sağındım diyen bu.